Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Мин бүген сезне бөек шагыйребез, герой шагыйребез Муса Җәлилнең музей йортына чакырам. Ул башкалабыз Казанның Максим Горький исемендәге урамында 17-нче йортта урнашкан. Әлбәттә, кемнәрдер инде бу музей йортта булырга да өлгергәндер. Муса Җәлилнең тормыш юлы белән танышкандыр. Ә кемнәрдер әле Казанга килеп, шушы музейны күрергә хыяллана гынадыр. Рәхим итегез, әйдәгез, бергәләп сәяхәт итәбез. Музей фатир торак йортның 4-нче катында урнашкан. Шагыйрь биредә 1940-41 елларда яшәгән. Кайчандыр бу баскычлар буйлап шагыйрь дә атлаган. Хатыны Әминә кызы Шулпан янына ашыккан. Аның үз уйлары, үз хыяллары, үз планнары булгандыр. Сугышка ул нәкъ менә биредәге фатирдан киткән. Һәм нәкъ менә 28-нче фатирга аңардан хатлар килеп торган. Исәнмесез, кергә мөмкинме? Исәнмесез, хуш киләсез. Рәхим итегез Муса Җәлилнең музей фатирына. Хөрмәтле милләттәшләребез, таныш булыгыз. Муса Җәлил музей фатирының мөдире Нәзирә ханым Фәттахова. Нәзирә ханым, исәнмесез? Хәерле көн. Без менә шундый матур музейда безнең бөек шагыйребез Муса Җәлил хакында биредә бар нәрсәне дә белеп була. Иҗаты хакында да, тормыш юлы хакында да. Сез безне зинһар өчен бүген шушы музей белән кыскача таныштырып чыгыгыз. Бик рәхәтләнеп. Рәхим итегез. Бүген безнең музей ул 2-3 бүлмәле фатирны алып тора. Әлбәттә, инде аның Җәлил яшәгәне берсе генә, 28-нче фатир. Без сезнең белән ул фатирга да үтәрбез, ул яшәгән бүлмәләрне дә карарбыз. Ә менә бу залны без инде халкыбызда бит Олы Кубып дигән бер сүз бар. Олы Кубып үзебезнең әдәби музыкаль салоныбыз дип йөртәбез. Һәм биредә дә экспозиция эшли. Аның исеме Шигърият, мәхәббәт, сугыш дип атала. Экспозициянең исеме Җәлилнең шигырьләреннән алынмаган. Ләкин шушы 3 сүз аның бөтен биографиясендә күз алларга ярдәм итә. Бу экспозиция шагыйрьнең Казанга кайтуының сәбәпләре белән башланып китә. Белгәнегезчә, ул соңгы мәртәбә 1939 елны кайта, ә кайтуының төп сәбәбе опера балет театрының ачылуы белән бәйле. Менә Мәскәү консерваториясының бинасының фоторәсеме бер төркем талантлы яшьләрне Казаннан шушы консерваторияда ачылган студияга укырга җибәргәннәр. Бу хәл 1934 елны булган. 35 елдан башлап булачак театрның әдәби бүлеген җитәкләгән кеше Муса Җәлил. Шушы студияны тәмамлаганнан соң артистлар иләренә кайталар. Алардан бер аз гына соңга калып, 1939 елны, артистлар 38 елны кайталар иләренә, Муса Җәлил дә Казанга килә. Менә шушы студия белән бәйләнеше башланганнан соң шагыйрьнең композиторлар белән дә бәйләнеше арта. Һәм аның күп санлы шигырьләренә музыка языла. Бүген дә алар популяр. Менә исегезгә төшереп үтегез әле. Җиләк җыйганда сагыну, дулкыннар дигән исемнәрне генә атау да инде җитә. Уникаль экспонат, игътибар белән карагыз. Менә шагыйрь истәлекләргә карасак, ул яхшы җитәкче булган. Башкаларның эше белән генә җитәкчелек итеп калмаган, үзе дә махсус опералар өчен либреттолар язган, һәм шулай ук классик операларны татар теленә тәрҗемә итү эше белән шөгыльләнгәннәр. Менә бу Моцартның Фигароның туе дигән операсының клавиры, текстны татар теленә Җәлил үзе тәрҗемә итә, һәм үз куллары белән шушы клавирның һәрбер битенә татарча текстны язып чыга. Бу итальян, рус һәм татар телендә булган бердән-бер клавир. Аны безгә 2011 елны шагыйрьнең кызы Шулпан ханым бүләк итте. Һәм без аның төп нөсхәсен күрсәтәбез. Бик кадерләп, һәрбер килгән тамашачыга язмышын, тарихын сөйлибез.
Инде алга таба китсәк, менә бу витринада безнең операның, театрның ачылуы белән бәйле тарихны сөйлибез. Белгәнегезчә, 39 елның 17 июлендә Качкын операсы белән татар опера тарихын башлап җибәрә. Шушында Качкын операсының программасын күрергә мөмкин. Музыкасын аның Нәҗип Җиһанов язган, бу аның диплом эше булган. Ул Мәскәү дәүләт консерваториясын тәмамлаган. Ә либреттоны инде Әхмәт Фәйси яза. Җәлил үзе 6 либретто өстендә эшли. Аларның икесе Илдар белән Алтын чәч сәхнәгә күтәреләләр. Ике опера арасында бүген дә халык күңелендә яшәгәне Алтын чәч. Безнең экспозициядә Алтын чәч операсының 41 елына куелган спектакльнең афишасының күчермәсен күрергә мөмкин. Төп нөсхәсе аның республикабызның Милли музей фондында саклана. Менә шагыйрь Казанга кайтканнан соң төп эш урыны аның опера театры булган. Шулай ук аны 39 елны язучылар союзына рәис итеп сайлыйлар. Алга таба безнең экспозициядә бу турыда да мәгълүмат алырга мөмкин. Һәм 1940 елны шагыйрь шушы йортка гаиләсе белән күчеп килә. Алар килгәндә 28 фатир коммуналь фатир була. Күршеләр белән бергә яшиләр алар. Мин сезне Җәлил яшәгән фатирга чакырам. Менә монсы инде Җәлилләр яшәгән фатир, ләкин бу бүлмәдә күршеләр торганнар. Бүген ул безнең күргәзмәләр залы, биредә Мусаларда кунакта дигән күргәзмә эшли. Без бу күргәзмәне махсус бәләкәй балалар өчен эшләдек. Җәлилнең тормышы һәм иҗаты аңлату алар өчен берникадәр авыррак иде. Шуңа күрә менә махсус аларның мәнфәгатьләрен күз алдында тотып, чөнки берәү дә герой булып тумый. Җәлил дә заманында нәп-нәни малай булган. Аны бала чагында шушындый мөхит чылгап алган. Һәм менә шушы чаршау, пәрдәләр, кызыл башлы сөлгеләр, алар барысы да аңа иҗатында ниндидер роль уйнаганнардыр. Бу аның туган йортын күз алдында тотып бизәлгән бүлмә. Кешенең аның Чишмә башы туган йортыннан, әти-әнисеннән, әби-бабаларыннан башлана. Шуңа күрә менә безнең халкыбызга хас әйбер булмаса да, аның туганнарының, әти-әнисенең фоторәсемнәрен дә без стенага беркетүне кирәк таптык. Мусаларда кунакта булгач, хуҗалар үзләре безгә карап тормагач, ничек инде үзеңне кунакта дип хис итеп була. Әнисе Рәхимә апа, әтисе Мустафа абзый, үзеннән өлкән абыйсы Ибрахим, сеңелләре Зәйнәп белән Хәдишә. Менә яшь айырмасы сизелеп тора. Күрәсез, инде Мусаның безнең көннәргә хәтле килеп җиткән иң беренче фоторәсеме куелган биредә. Монда инде ул Хосайния мәдрәсәсендә укыган шәкерт. Менә кечкенә балалар өчен биредә күрсәтелгән, куелган һәрбер әйбер, бигрәк тә инде шәһәр баласы өчен чит төбәктән Казанны сагынып, тамырларын эзләргә килгән балалар өчен булар барысы да бик кадерле әйберләр. Кызыл башлы безнең сөлгеләребезне, тастымал ашъяулыкларыбыз, сәкедәге мендәрләр, каба, шул ук арчык, бу инде дөрестән дә бары тик музейга килгәннән соң гына күреп була торган әйберләр. Һәм килгән һәрбер балага, килгән һәрбер кунакка менә без үзебезнең йортның бизәге булган сандык эчендәге байлык турында да сөйлибез. Беренче чиратта инде бу безнең эс киемнәре, баш киемнәре, кәләпүшләр, түбәтәйләр, калфаклар һәм китаплар. Халкыбыз гомер-гомергә белемле халык булган. Һәм һәрбер татар йортында бер генә китап булса да сакланган. Мусада китапка бик мөхиббән булган. Бала вакытта ук ул үзенең шәхси китапханәсен булдыру турында хыялланган. Оренбургка күчкәннән соң шәһәр китапханәсе янында ук яшәгәннәр алар. Һәм ул китапханәдәге барлык китапларны да укып бетергән. Менә һәм инде балалар килгәч, без биредә теге
классик экскурсия гына сөйләмибез, ә балалар белән уйнап утырабыз. Муса турындагы аның тормышында булган кызыклы вакыйгаларны җиткерергә тырышабыз. Һәм кунакка килгәч инде, хәтта әле аларга бер чиняк чәй эчәргә дә мөмкинлек тудырабыз. Балаларда кызыксыну бармы? Бар әлбәттә. Хәзер бит зарланалар менә Җәлилне дә белмиләр, шагыйрьләрне белмиләр дип. Беләләрме Җәлил турында? Сезгә килгәндә. Белеп килмәсәләр дә, белеп китә торганнардыр дигән өметтә яшибез без үзебез. Ләкин ишектән кергәндә үк без төрле конкурсларда катнашкан идек, Җәлил шигырьләрен укыган идек дип килгән кешеләр дә бар. Мәскәүдән килгәннәре без Җәлил урамында яшибез дип килеп керәләр. Менә шуңа күрә халыкның төрлесе бар. Кызыксынучан халык килә безгә. Иң мөһиме, монда килгәч, алар үз өчен кызыклы мәгълүматны алып китә. Шулай бит, Нәзирә? Әйе, без шулай дип өметләнәбез. Без шулай дип өметләнәбез. Энҗе ханым, мин сезне йөзек кашы булган мемориаль бүлмәләрне карарга чакырам. Әйтеп үттем инде мин, Җәлил гаиләсе 2 бүлмәдә яшәгән дип. Менә бүлмәләрнең берсе. Нәкъ менә шушы фатирны алганнан соң Җәлилнең эш бүлмәсе. Йортта да, үзенең фатирында да аның эш бүлмәсе барлыкка килә. Һәм шушы эш бүлмәсе дә Әминә апа 40 елдан артык үзендә саклаган әйберләр, Җәлилнең бармаклары тигән, аның кул җылысын саклаган әйберләр саклана. Менә игътибар итегез әле, бу Җәлилнең 35нче елны Мәскәүдә сатып алган эш өстәле. Шушы өстәл артында аның алтын чәч либреттосы язылган, хат ташучы поэмасы язылган, дусларына хатлары, тәнкыйть мәкаләләре, бүген өстәл өстендә язу асбаплары, кызы белән төшкән фоторәсем һәм әлбәттә инде хат ташучы поэмасының беренче басмасы. Бүген без Җәлилне Мабит дәфтәрләренең авторы буларак беләбез. Ә бит сугышка хәтле аны алтын чәч һәм шушы хат ташучы поэмасының авторы буларак белгәннәр. Менә бүген татарча өйрәнергә теләгән һәрбер кеше шушы поэманы укырга тиеш дип уйлыйм мин үзем. Чөнки ул шундый матур тел белән язылган. Сездә хәтерлисездер әле, Тимер Булат хат ташучы, бригадир кыз Фәйрүзә, Тимер Булатның үзәген шушы Фәйрүзә өзә. Ничек инде шушы юлларны укыганнан соң, ахырына хәтле бер тын белән укып бетермисең ди. Менә ул әйтеп киткән китапханә дип әйтеп киттем бит мин. Булдыр үзенең китапханәсе турында хыялланган дип. Мәскәүдә яшәгән вакытта шагыйрьнең 12 ел гомере 1927 елдан башлап Мәскәү белән бәйле. Мәскәүдә ул югары белем ала. Университетны тамамлаганнан соң шунда эшкә кала. Һәм китапханәсен дә нәкъ менә Мәскәүдә яшәгән вакытта туплый. Китап шкафына урнаштырылганнар. Бу шкафны ул 36нчы елны сатып ала. Бер өлешен китапларның без сезнең белән этажеркада күрәбез. Безнең һәрберебезнең идә китабыбызларыбыз бар. Ләкин менә мин сездән ничә китабыгыз бар дип сорасам, сез төгәл җавап бирмәссез дип уйлыйм. Миндә китаплар бик күп. Менә гадәттә без шундый җавап алабыз. Бик күп. Җәлил өчен һәрбер китап ул зур шатлык, зур бүләк булган. Һәм ул исемлек төзегән. Менә бит. Мин бу хакта белми идем. Әйе, менә ул этажерканың беренче бүлегендә саклана шушы исемлек. Үзе ул аны амбар книгасы дип атаган. Шушы исемлектән чыгып карасак, китапларның саны шактый күп булырга тиеш. Күбрәк булырга тиеш. Бүген безнең музейда 216 китап саклана. Эштәлеге ягыннан әлбәттә инде алар төрле зур урынны нәкъ менә бездәге шикелле үк әдәби әсәрләр алып тора. Классикларыбыз Пушкин, Лермонтов, әлбәттә Тукай, Тартман, Шәриф Камал, сүзлекләр, әдәби энциклопедия бар аның китапханәсендә һәм музыка өлкәсенә караган китаплар. Казанга кайтуының сәбәбе опера театрының ачылуы белән бәйле дип әйттек без сезнең белән. Менә ул бик музыкаль кеше булган. Шушы опера театрына аны юкка гына эшкә чакырмаганнар. Дөрес, аның теге махсус белеме, музыкаль белеме булмаган. Ләкин шулай булуга карамастан ул ике инструментта уйнаган, мандолина һәм пианино. Бүген безнең музейда шагыйрьнең 34нче елны сатып алган мандолинасы саклана. Менә бик кызыклы бер экспонатка гына тукталып китәсем килә, игътибар итегез әле. Шагыйрьнең үзе исән вакытта ук эшләнә башлаган бюстта. Дөрес, аны үзе өчен скульптор эшли. Мәскәү мәктәпләренең берсендә укытучы булып эшләгән Гыйммәт Тимер Булатов дигән кеше. 36нчы елны Җәлил үзе утырып
беренче мәртәбә позировать итә. Һәм шаярып, шагыйрьлегемне минем күрерләр, син музыкаль бармакларыма игътибар ит, алар да күренсен дип үзенең үтенечен белдергән. Скульптур зур түгел, күрәсез аның биеклеге нибары 22 генә сантиметр, ләкин шулай булуга карамастан, шагыйрьнең йөз чалымнарында, музыкаль бармакларында күрергә мөмкин. Сорауларыгыз булса сорарга мөмкин. Минем менә бер соравым бар, Нәзирә ханым. Әйдә. Монда чемодан тора. Бу да Җәлилнең үзенекеме? Бу да Җәлилнең үзенеке. Менә ул эше буенча еш кына командировкаларга йөргән. Бу аның шул командировкалардагы җан дусты. Еш йөргәне күренеп тора, Әйе, шактый гына еш. таушалган. Шактый Ләкин гына менә шуның шул чемоданны күтәреп кул белән Җәлил тоткан менә шул тоткасыннан тотып карыйсы килә. Шул кадәр менә ничектер аның җылысын саклый шикелле. Җылысын саклый шикелле, ләкин кызганычка каршы бу бүлмәдәге әйберләрне безгә тотып карарга рөхсәт итмибез. Безнең эшендә шушындый бик кадерле истәлек. Әгәр дә сорауларыгыз булмаса, Әнҗи ханым, мин сезне алга таба чакырам. Алар яшәгән икенче бүлмәне карарга үтәбез. Хуҗалар үзләре аны торак бүлмә дип атап йөрткәннәр. Сәер исем. Әйе, әни ише шулай. Менә хәзер аңлатам инде. Бу бүлмә, бердән бер бүлмә, бу зал ролендә үтәгән. Шушында ук күрәсез йоклар өчен карават та куелган. Бала почмагы да шушында ук. Менә бөтенесе бергә җыйналган булганга күрә, шулай дип атап йөрткәннәрдер инде. Бу бүлмәдә сезнең өчен һәм бик теге тарихы белән сөйлисе килгән экспонатларга гына тукталырбыз, кыскача гына. Беренче чиратта менә игътибар итегез әле, өстәл өстендә шахмат тактасы. Ни өчен ассызыклап әйтәсем килә? Бу өстәл уены белән бөтен кеше дә уйнамый бу уенны. Әйе. Җәлил бик оста уйнаган. Ләкин кай вакытта оттырган, шул вакытта үзе шаярып гроссмейстер дип яки грошмейстер дип атаган. Атарга мөмкин. Откан вакытта ул сабый баладай сөенә торган булган. Менә алар дуслары белән хәтта өйдә стена газетасы чыгарганнар. Шул стена газетасына турнирларда кемнәр катнашырга тиеш, кем кемне җиңгәннән соң ул кеше ниндирәк кәеф белән кайтып киткән. Менә шундый рәсемнәр ясап, шундый стена газетасы чыгарганнар. Кызганычка каршы, минем ул стена газетасын бары тик Җәлилнең юбилей альбомнарында гына күргәнем бар. Кайда, ничек саклангандыр инде ул альбомнар чыккан вакытта, бүгенге көнгә хәтле кызганыч килеп җитмәгән. Өстәл өстендәге икенче экспонат, бу уникаль экспонат. Бу Җәлилнең үз куллары белән төзегән шәхси альбомы. Ул аны 37 елны төзи башлый. Биредә аның үзенең, дусларының, гаиләсенең фоторәсемнәре теркәлгән. Менә техника инде ул шундый заман белән бергә атларга тырышабыз бездә. Музейның инде аның 35 еллык тарихы бар. Ләкин шушы 35 ел эчендә бу альбомны эчтәлеге белән танышу мөмкинлеге юк иде. Узган ел без зур булмаган грант атып, шушы альбомның электрон версиясын булдырдык һәм инде музейга килгән һәрбер кеше бүген альбомның эчтәлеге белән дә танышу мөмкинлеген тутырдык. Нәзирә ханым, минем менә бу бүлмәгә килеп керүгә күзем, беләсезме, карават өстендә утыручы Джимга төште. Безнең менә мәктәптә укыган вакыттагы ниндидер бала чак хатирәсе, Муса Җәлилнең шушы поэмасын, Джим дигән поэмасын, укып, шул Джимны күз алдына китереп, ничектер бер балалык хыялы белән яшәгән идем мин. Һәм менә ул курчакны күрү биредә, ул шул хәтле кадерле. Әлбәттә инде, менә дөрес бүген бу поэманы хәтерләмиләр укучылар. Ни кызганыч. Ләкин Чулпанның иң яраткан уенчыгы булган һәм ул әтисенең иҗаты белән бәйле дип без шушы тарихны сөйлибез. Һәм алар ул тарихны инде белеп кайтып китәләр. Бу фатир шагыйрьнең соңгы фатиры булган. Кызганычка каршы сугыш башланганнан соң шушыннан ул сугышка китеп бара. Менә Әминә апага багышлап язылган шигырьнең кул язмасы. Бу аның куллары белән язылган. Аның куллары белән язылган, әйе. Шигырь 41 елның 9 сентябрендә язылган. Киттем дуска якты бәхтебезне, бирмәс өчен дошман кулына, егылганда алга егылармын, киртә булып аның юлына дигән юллар нәкъ менә шушы шигырьдән алынган.
Тагын бер экспонатка сезнең игътибарыгызны җәлеп итәсем килә. Бу Мусаның билендә йөргән кайыш. Менә безнең бабаларыбыз гореф-гадәт буенча озын авыр юлга чыкканда билбауларын алышканнар. Бу үзенә күрә яңадан бер очрашуга билге булып торган. Алар шуңа шаңганнар. Шушы гореф-гадәтне искә алып, композитор Нәҗип Җиһанов белән саубуллашканда, алар бил кайышларын алмашалар. Шулай итеп, Җәлилнеке композиторда сакланып кала. Белгәнегезчә, композитор да бит шушы ук йортта яшәгән, аның фатиры беренче катта булган. Шушы йортның, шушы фатирның адресы буенча Җәлил үзенең хатларын салган. Сугышка бару юлыннан барып җиткәч тә, хатлар арасында бәләкәй булса да, укый яза белмәсә дә, кызына адресланганнары да бар. Безнең музейның экспозициясенә бердән-бер хатның күчермәсе куелган. Ул менә бала өстәлендә ята. Төп нөсхәсен без аның Милли музейның фондында саклыйбыз, ә калган хатлар Чулпан ханымның үзендә сакланалар. Менә хатның эчтәлеге белән дә таныштырып китәсем килә сезне. Хат 42 елның 9 мартында язылган, ул русча язылган. Дорогая моя Чулпаночка, видишь, как я тебя часто пишу, потому что я люблю тебя и скучаю по тебе. Я уже еду на фронт воевать с фашистами. Уже совсем мало осталось доехать до фронта. Мы обязательно выгоним мерзавцев-фашистов из Ленинградской области, потом из всей советской земли. Тогда будет все спокойно и хорошо. Целую, папа. Менә хатның эчтәлегеннән аңлашылганча, Җәлил Ленинград өлкәсенә эләгә һәм инде яңа экспозициябездә без сугыш темасында күрсәтәбез. Авыр тема, ләкин бу тарихны да безгә килгән кешеләр белеп китәргә тиешләр. Шагыйрьнең мобит дәфтәрләренең тарихында әлбәттә яңгыратабыз. Һәм бу тарихны сөйләгән вакытта инде шигырьләрне дә уку мөмкинлеге, үзләренә уку мөмкинлеге шулай ук музейда булдырылган. Беренче залда урнашкан яңа экспозициябез әлбәттә инде сугыш темасында ача. Шагыйрьнең шигырьләре белән танышу мөмкинлеге дә булдырылган. Менә мин сезне шул экспозиция белән танышырга беренче залга чакырам. Без кабат беренче залга әйләнеп кайтабыз. Әйе. Җәлил икенче удар армияга Отвага газетасының хәрби корреспонденты буларак эләгә. Исеменнән үк аңлашылганча, газета рус телендә чыккан. Гомере буе бары тик татарча иҗат иткән Җәлил рус телле газетаның редакциясенә эләгә. Берникадәр авырлыклары булгандыр, ләкин шулай булуга карамастан, менә безнең көннәргә хәтле килеп җиткән газетаның һәрбер номерында аның мәкаләләрен күрергә мөмкин. Шулай ук шигырьләр язуында дәвам итә. Сугыш чорында аның 2 китабы дөнья күрә. 43 елны туган телендә Тупча анты дигән җыентык чыга, ә инде 44 елны рус теленә тәрҗемә Письмо из окопа басыла. Шагыйрьнең рус телендә иҗат ителгән бердән-бер шигыре генә безнең көннәргә хәтле килеп җиткән. Экспозициядә аның белән танышу мөмкинлеге дә бар. Весенние резервы Гитлера дип атала бу шигырь. Менә Җәлил эләккән икенче удар армия кызганычка каршы чылганышта кала. Шушы авыр шартларга эләккәннән соң ул беренче чиратта үзенең иҗатын кайгырта. Һәм рәсми рәвештә 42 елның 27 маенда васиятнамә төзи. Һәм бөтен иҗатын, караламаларын да, басылганнарын һәм басылмаганнарын да барысын да дусты Гази Кашшафка калдыра. Кашшаф шушы васиятка тугрылыклы булып калып, Җәлилнең иҗатын сугыштан соң халыкка кайтаруда зур эш эшли. Аның турында беренче китапны язган кеше дә, аның шигырьләрен туплап, җыентык итеп бастырып чыгаручы да нәкъ менә Гази Кашшаф. Экспозицияга куелган документлар арасында менә күзгә ташланган бу документка сезнең игътибарыгызны җәлеп итәсе килә. Бәләкәй генә кагаз кисәге шикелле, документ дип тә әйтеп булмыйдыр шикелле, ләкин бу бәһәсе булмаган документ. Игътибар итегез, 2 баганага аерып фамилиялар язылган. Ә һәрбер фамилия артында әлбәттә
айрым бер шәхеснең, айрым бер кешенең, солдатның, кемнеңдер газиз баласының язмышы. Бу исемлекне чылганыштан чыкканнан соң газетаның җаваплы секретаре Виктор Александрович Кузнецов төзи. Җәлилне чыгылганыштан чыгучылар арасында күрдек дигән фикер була. Шуңа күрә аның фамилиясе башта беренче баганага языла. Ләкин кызганычка каршы фамилияны соңыннан сызарга туры килә. Авыр яралы хәлдә Җәлил әсирлеккә эләгә. Алдагы язмышы инде аның күп санлы лагерьлар белән бәйле һәм Идел Урал легионына барып тоташа. Безнең экспозициябызда менә шушындый бик кызыклы бер документ күрсәтелә. Белгәнегезчә, легионның тарихы 1942 елдан ук башлана. Безнең легионның исеме Идел Урал була һәм һәрбер легионерның кулында шушындый документ булган. Бу инде аларның дөрестән дә 3нче рейх солдатлары икәнен раслап торган документ. Дөрестән дә алар Кызыл армияга каршы көрәшергә тиешле солдатлар булалар. Ләкин Идел Урал легионында бик тиз яшерен оешма барлыкка килә һәм шушы оешманың эшчәнлеге нәтиҗәсендә 825 батальон 43 елның 23 февралендә Белоруссия партизаннары ягына күчәләр. 825 батальонның Белоруссия партизаннарын ягына күчүе турындагы документлар бүген Белоруссия архивында саклана. Безнең музейның экспозициясендә бердән-бер документның күчермәсе куелган. Һәм шулай ук сез Михаил Бирюлинның фоторәсемен күрәсез. Ул аларны үз отрядына кабул итеп ала. Документларга нигезләнеп, дөрестән дә легионер шушы партизаннар ягына чыккан легиончылар икенче көнне үк яңадан фашизмга каршы көрәшкә күтәрелгәннәр, димәк, онтларына тугрылыклы булып калганнар. Батальон партизаннар ягына чыкканнан соң Берлин шәһәрендә урнашкан яшерен оешманың үзәге белән калган легионерлар арасындагы элемтә эзелә. Менә шушы элемтәне булдыру өчен Җәлилгә йөклиләр һәм аны Берлиндагы татар арадашлыгына чыгаралар. Моңарчы Җәлил әсирләр өчен эшләнгән лагерьларда булса, шушы эш аңа йөкләнгәннән соң ул менә шушы татар арадашлыгына чыга. Һәм музыкаль капелла төзеп, шушы капелланың концертлары нәтиҗәсендә яңадан легионерлар белән үзәкнең элемтәсе барлыкка килә. Алар зур восстание хәзерлиләр. Бу восстание 43 елның 14 августына билгеләнә. Ләкин ни кызганыч, ни бары берничә көн калгач, яшерен оешманың барлык әгъзалары да шул исәптән Җәлил дә гестапо тарафыннан кулга алыналар. Һәм алдагы тормышы инде аның төрмәләр белән бәйле. Моабит, Шпандау, Тегель, Плёцензее төрмәсе һәм шушы кылакка ятышсыз 4 исем арасында без сезнең белән бик еш ишеткәнне һәм кабатлаганы әлбәттә инде Моабит. Менә бу төрмә безнең өчен теге күңелләребездә, йөрәкләребезгә килеп кергән шушындый бер урын. Чөнки шагыйрь үзенең шигырьләрен шушы төрмәдә язуын дәвам иткән. Һәм бүген бөтен дөнья бу шигырьләрне Моабит дәфтәрләре дигән исем астында белә. Белгәнегезчә, безнең көннәргә хәтле 2 дәфтәр килеп җиткән. Менә биредә дәфтәрләрнең электрон басмасы белән танышырга мөмкин. Аларның үзлегеннән ясалган икәнлеге күренә, тегелгән икәнлеге күренә һәм беренче менә шушы титул битеннән башка барлык битләре дә борынгы графика, гарәп графикасы белән язылган, бары тик шигырьләр генә язылган. Дип әйтсәк тә ялгыш булмас. Ни өчен шулай дип әйтәм? Дәфтәрнең соңгы битендә Җәлилнең чираттагы васыяте бар. Беренчесе Гази Кашшафка адресланган булса, Моабит дәфтәрләрендә ул бары тик шушы татарча язуны танучы дуска дип мөрәҗәгать итә. Һәм үзенең бердән-бер үтенечен җиткерә. Шигырьләрне күчереп язарга,
зур игътибар белән һәм инде аннан соң, сугыш тамамланганнан соң, сугышта һәлак булган шагыйрьнең шигырьләре итеп дөньяга чыгарырга. Бу дәфтәрне, беренче дәфтәрне Мабит төрмәсеннән Габбас Шарипов дигән кеше алып чыккан. 46 елны Казанга аны Нигъмәт Тирегулов алып килә. Биредә 60 шигырь бар. Икенче дәфтәрне ачсак, икенчесе тышында ук менә аның Мәскәүдәге йортының адресы күрсәтелгән. Икенче дәфтәрнең латин хәрефләре белән язылган икәнлегенә игътибар итә алабыз. Һәм инде барыбызга да таныш булган җырларым шигыре белән башланып китә. Җырларым сез шытып йөрәгемдә, ил кырында чәчәк атыгыз, күпме булса сездә. Көч һәм куәт, шул кадерле җирдә хакыгыз. Икенче шигырь ышанма дип атала. Монысы инде барыбыз да беләбез. Әминә ханымга багышланган. Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, ул егылган арып дисәләр, син ышанма, бәгърем, андый сүзне дуслар әйтмәс, мине сөйсәләр. Менә шулай ук дәфтәрләрнең төп нөсхәсенең күчермәсен генә түгел, шулай ук бүгенге графикада татарча һәм рус теленә тәрҗемәне дә уку мөмкинлеге булдырылган. Аңлавыгызча, бүген Мабит дәфтәрләренең төп нөсхәсе Милли музейның фондында саклана һәм без аларны халыкка бары тик шагыйрьнең туган көнендә 15 февральдә генә күрсәтәбез. Ә инде безгә килгән кешеләр һәр көнне Мабит дәфтәренең һәр бер битен ачып электрон версиясы белән таныша алалар. Дәфтәрләрнең язмышы әлбәттә бәхетле. 46-47 елны кайткан бу дәфтәрләр 50 елны халыкка җиткереләләр. 25 апрель көнне Константин Симонов бастыра аларны, рус теленә Илья Френкель тәрҗемә итә. Бу нибары 6 шигырь була. Ләкин 6 гына шигырь белән калмый, аннан соң инде шагыйрьнең туган телендә шул ук елны беренче җыентык дөнья күрә. Ни кызганыч, шагыйрьнең үз язмышы аяныч һәм аның дусларының. Игътибар итегез, менә биредә аларның барысының да фотопортретларын күрергә мөмкин. Бу график эш шулай ук Милли музейның фондында саклана. 11-дә бар. Империя суды аларның 11-дә 44 елның февраль айында үлем җәзасына хөкем итә. Һәм рәсми рәвештә юридик таләпләр ничек булырга тиеш булса, менә формаль рәвештә генә булса да, булар бөтенесе дә сакланганнар. Җәзаланырга 1 сәгать кала аларның мулла белән очрашу мөмкинлеге тудырыла. Аның исеме Гани Госман булган. Гани Госман сөйләгәннәр язып калдырылган истәлекләр. Һәм менә шушы истәлекләрдән чыгып карасак, аның үзе белән изге китабыбыз Коръәне булган һәм алар барысы да шушы китапка кулларын куеп якты дөнья белән саубуллашканнар. Бу аларның жан җылысын, тән җылысын саклап калган соңгы истәлек. Озак еллар буе аны Германиядә саклыйлар, аннан соң Америкага күчерәләр, ә инде Казанга беренче татар конгрессы көннәрендә алып киләләр. Рәсми рәвештә тапшыру булмый, аны бары тик академик Миркасым Госмановта гына калдырып китәләр. Үз чиратында академик Коръәнне безнең музейга бүләк итте. 1 сәгатьтән аларны җәзалыйлар. 3 минут интервал белән ярты сәгать эчендә 11 татар баласының гомере киселә. Ә шушы процесс тамамланганнан соң бер нәрсә дә булмаган кебек, һәр берсенә аерым-аерым менә шушындай документ тутырылган. Бу документларны безнекеләргә генә тутырмаганнар. Гомумән кем җәзаланган шушы залда? Барысына да. Һәм шуларның эчтәлегеннән чыгып, барлыгы ничә кеше җәзаланганлыгы билгеле. Кайсы илдән ничә кеше икәнлеге мәгълүм. Элекеге Советлар Союзыннан 24-нең 11-е безнекеләр. Музей инде ул бер җанлы организм, анда һәр вакыт нәрсә дә булса табыла, нәрсә дә булса яңадан экспозицияга килеп керә. Менә шундый документларның берсе белән таныштырып үтәсем килә. 2001 елны
Алманиядә, Прага архивында, архивның исеме шундый. Менә шушы документ табыла. Бу суд карарының күчермәсе. Әгәр дә документның исеменә игътибар итсәк, Гайнан Кормаш һәм башкалар дип язылган монда. Башкаларның фамилиясы да күрсәтелгән. Дөрес, Җәлилнең фамилиясы псевдоним астында бара. Гомәров. Әйе, бу псевдоним безгә таныш псевдоним идеме инде. Шуңа күрә без әллә нимә шаккатмадык. Ләкин менә шушы документта инде бу документка яңадан әйләнеп кайтсак, ике фамилияда язылган. Гомәров, Җәлил дип. Димәк, ике фамилиясы булса да, бер генә кеше икәнлеген раслап тора дип әйтсәк тә, ялгыш булмас. Суд карарының күчермәсе булгач, биредә инде аларның ни өчен үлем җәзасына хөкем ителгәнлекләре язылган. Шушы документка нигезләнеп, без аларны каршылык отрядында көрәшүчеләр исемлегенә терки алдык һәм документ табылып бер ел үткәннән соң Германиядагы каршылык музеенда безнең егетләребезгә багышланган зур булмаган экспозиция ачылды. Димәк, анда килгән тамашачыларга да безнең егетләребезнең язмышы турында сөйлиләр дигән сүз. Җәлил Советлар Союзы герое, Ленин премиясе лауреаты, хөкүмәтебезнең ике зур бүләгенә лаек булган бердән-бер шагыйрь, башкалар юк. Җәлил исемен бик күп урыннар йөртә. Менә шунысы куанычлы, соңгы елларны Рәсәйнең күп шәһәрләрендә һәйкәлләр, бюстлар ачылды. Инде Татарстанда шәһәребезнең иң матур, иң зур театры Җәлил исемен йөртә. Аның турында бик күп әдәби әсәрләр язылган, әсәрләр генә түгел, опералар аңа багышланган. Хәтта Җәлил дигән планетада бар. Менә документның күчермәсен безнең музейның экспозициясендә күрергә мөмкин. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, Инҗи ханым. Нәзирә ханым, шундый кызыклы, эчтәлекле, мәгълүматкә бай әңгәмәгез өчен һәм безгә менә шушындай экскурсия уздыруыгыз өчен, музей белән безне таныштыруыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт, игътибарыгыз Музей өчен. һәр вакытта да менә шушлай татар кешесенең, татарның герое хакында белү өчен килгән туристлар белән, яшь буын укучылар белән тулып торсын. Амин. Без сезгә зур уңышлар теләп калабыз. Һәм Рәхмәт. тагын бер кат бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген без сезне бөек шагыйребез, патриот шагыйрь Муса Җәлилнең музее белән таныштырдык. Киләсе очрашуларга кадәр. Инде музейны әле үз күзләре белән килеп күрмәгән милләттәшләребезне һәм гомумән барлык тамашачыларны да без Казан шәһәрендә Максим Горький урамында 17нче йортта көтеп калабыз.